Әссәламәгаләйкүм, халык. Барчагызны да чын күңелдән Корбан гаете белән тәбрик итәм. Һәм бәйрәм уңаеннан без 10 микрорайонда урнашкан Хөзәйфә мәчетенә юл тоттык. Аллаһ Субханаһу ва Тааля хәерле бәхет, тәүфик, һидаят, истикамәтләрен насыйп итсә иде Раббыбыз. Гаетебез мөбарәк булсын. Һәр йортка шатлык, иминлек һәм Аллаһ Раббыбызның рәхмәтен алып килсен. Корбан дигән сүз гарәп теленә карасак, җәмәгать, караба дигән тамырдан якынаю, якынаю дигән мәгънәне бирә. Ягъни менә шушы корбан гыйбадәтенең, әлхәмдүлилләһ, исеме генә үк дә, үз исеме дә якынаю дигәнне аңлата. Бу, әлхәмдүлилләһ, гыйбадәт, шушы корбан чалу йоласы, шушы корбан чалу гыйбадәте, әлхәмдүлилләһ, безне Аллаһ Раббыбызга якынайта торган гыйбадәт. Аллаһ Раббыбызның рәхмәтенә, Аллаһ Раббыбызның ризалыгына якынайта торган изге, олуг гыйбадәт, җәмәгать. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Раббыбыз без бәндәләрне, Мөхәммәд салләллаһу алейһи вә сәлләмнең өммәтен, без мөселманнарны да зурлап, Аллаһ Раббыбыз безгә шушы корбан гыйбадәтен, шушы корбан йоласын безгә дә, әлхәмдүлилләһ, насыйп итте, бүләк итте.